بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Barcha alemlerini yurttan bar kılıp, riziklandırıp, terbiyelep duruşu Rabbimizga barcha maqtovlar. Hem biz onu maqtaymiz. Ona barcha g'iybatlarimizni bağışlaymiz. Hem bütün hacetlerimizni qo'rqqan halda, umidlangan halda, yaratgan halda ondan so'raymiz. Hem o'zimizning kimchiliklarimizdan, o'zimizning gunohlarimizdan Alloh taoladan g'afur so'raymiz. Hem o'zimizning noshar ishlarimizdan, noshar niyatlarimizdan Alloh taolaga sig'inamiz. Hem kimni Alloh taola haq yo'lga ko'ndirsa, onu hech bir kim adashtira olmas. Kimni de Alloh taola adashtirsa, onu hech kim to'g'ri yo'lga ko'ndira olmas. Hem shahad beraman, Allah'dan başka layıklı rəvişdə g'iybat qılırday hiç bir zat yok. Ol bir o'zigina layıklı barcha g'iybatlarimizga. Hem shahad beraman, Muhammed degan kishi ol Alloh taolaning elchisi, onun payg'ambari. Alloh taolo aytadi: "Laqad manna Allohu alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim." Allah bilan ant etaman. Şunliqda Allohning zo'r ne'mati bo'ldi mu'minlarga. O'zlari orasidan rasulni chiqardi. Rasulni payg'ambarni jibardi. Yatlu alayhim ayati. Ul rasul, ul payg'ambar Allohning oyatini o'qidi. Uzakkihim, ham onlarni ishtartdi. Müminler Allah'ın ayetlerini işitip günahlardan tıyıldılar. Şirkten, bidatten, günahlardan tıyılıp şistarandılar. Peygamberimizin sebebi bilen onlarını Allah Teala şistarttı. Ve yuallimuhumul kitabu vel hikme. Hem ol peygamber Allah'ın kitabını öğretti. Hem özünün hadislerin, sünnetin öğretti. وَاِنْ كَانُ مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُب۪ينَ Bitmenin işi, onlar adaşuda idiler. Bir nerse bilmediler. Allah kançı gıybet kılar ekenligini bilmediler. Allah'tan vahiy bulmağaç. Allah turunda hem Allah'ın emirlerin, tıyulların bilmediler. Adaşuda idiler. Hak yolla tügül idiler. Lakin Allah'ın rahmeti buldu müminlerge. Allah Teala onlar arasından Rasulünü onlara verdi. İkinci ayetinde Allah Teala aytdı: "Yamunnuna aleyke en eslemu, kul la tamunnu aleyhi islamakum." Peygamber bu zamanda buldu şunday kişiler, onlar İslam'a girdiler. Hem İslam'a girdikleri bilen Peygamberimizin borçlu etip koydular. Yani aytırsinlar ol din Muhammed'niki, hem ne Muhammed biz seni nığıtır için, sana söz aytır için, senin yaklı bulur için ne biz İslam kabul kıldık. Mine sen bizden karşımızda borçlu. Buldu şunday kişiler Allah şuşulay ettirip İslam kabul ettiler. Peygamberimizin borçlu etip kabul ettiler. Aytırsinlar peygamber onlara rahmet aytırga tiyişli buldu. Eğer rahmet, mine İslam kabul kılgansız, bizning sonini ko'paytasiz, rahmet sizga deb, ne şunday ish bilan İslamni kabul ettiler. La tamunnu alayhi islamakum. O'zingiz İslamni kabul etugiz bilan meni burishga qo'ymag'iz. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Balkim Allah Teala sizga berdi to'g'ri yo'lni. Allah Teala sizga tavfiq berdi. Yuragingizni xayrlikka o'zgartdi. Sizning islom dinine kiruğuzni
agar siz dürüst әйтүчеләрдән булсагыз, agar siz чынлап та dürüst итеп ислам динен кабул иткән булсагыз, siz моны шулай итеп аңларга тиешсез. Ниъмәтне, ислам ниъмәтен, иман ниъмәтен мин үзем ирешмәдем, бәлки моны Аллаһ Тәала миңа бирүче. Һәм тагы Аллаһ Тәала хәбәр бирә. Кул иннани хадани рабби иля сиратин мустaqim. Әйт и Аллаһның илчесе. Әйт шушы сүзләрне. Чынлыкта мин, ягъни пәйгамбер, чынлыкта минем Раббым туры юлга күндерде. Туры юлга мине салды. Динан кыяма милләте Ибраһим ханифа. Ул туры юл, хак юл. Ибраһимның ханиф дине, ягъни ханиф дине ул Аллаһка гына гыйбадат кылучы, ширктән, күфрлектән ярак булып, Аллаһка гыйбадат кылучы дин Ибраһим дине. Ва ма кана минал мушрикин, һәм Ибраһим мушрикләрдән, кафирләрдән булмады. Кул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллаһи раббил аламин. Әйт, и Аллаһның илчесе, минем укыган намазларым, минем шалган курбаннарым, минем үлемем һәм минем яшәүшем барысы да Аллаһныкы, барысы да Аллаһ өчен, ул галәмнәрнең Раббысы. Ла шарика лах, Аллаһ Тәгалә бер ни тиңдәшлекләр юк. Ва бизалика умирту ва ана аввалул муслимин. Һәм менә шушының белән мин әмер ителгәнмен, һәм мин иң беренче буйсынучылардан. Кул гайраллаһи абгhi рабба. Әйт, и Аллаһның илчесе, тагы шушы сүзләрне. Аллаһтан башка, тагы башка Раббыны телимме? Аллаһны читкә куеп, тагы бер илаһ затны үземә уйлап табып, шуңа гыйбадат кылыйммы? Ва раббу кулли шәй, әбит Аллаһ Тәгалә һәрбер әйбернең Раббысы, һәрбер әйбернең барлыкка китереп тәрбияләп кылучы, ризыкландыручы. Ва ла таксибу куллу нафсин илля алейха. Һәм кеше гынах кыла икән, аны гынахсына үзенә языла. Ола тазиру вазирату визра ухра. Һәм бер кеше икенче кешенең гынахсын үзенә күтәрми. Тумма иля раббикум марҗи'укум. Аннан соң сез үзегезнең Раббыгызга әйләнеп кайтачаксыз. Фәйнаббикум бима кунтум тахталифун. Һәм үзегезнең арагызда аңлашылмаган, ихтилафланган мәсьәләләрендә Аллаһ Тәгалә сезгә хәбәр бирәчәк. Әйе, кардәшләрем, менә бу аятьләрне укып, Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә, туры юлда булу ул иң зур ниъмәт. Бу ниъмәткә тиңдәш ниъмәт юк. Әйе, Аллаһ Тәгалә безгә башка ниъмәтләрне бик күп бирде. Ва ин таудду ниъмәталлаһи ла тухсуха. Әгәр Аллаһның ниъмәтен шулай шулай бетергесез. Сәламәтлек ниъмәте, баллар ниъмәте, эш ниъмәте, мал-мөлкәт ниъмәте, хатыннар ниъмәте, ирләр ниъмәте һәм башка бик күп ниъмәтләрне шуласак, шулай бетергесез. Ләкин бу ниъмәтләрдән дә иң өстен ниъмәт бар. Ләкин аңлаган кеше аңлыймы, аңламаган кеше юк. Ашкынган кеше бу әйбергә ашкына, ашкынмаганы юк. Ул туры юл, кардәшләрем. Хак юл. Аллаһ риза булганча яшәү. Чөнки хак юлда яшәү, Аллаһ риза булган яшәү, Аллаһ Тәгалә риза булган юлда яшәү. Бу сине дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле итәчәк. Бу сине җәннәткә кертәчәк. Бу сине җәһәннәмнән коткарачак һәм сине мәңгегә бәхетле итәчәк. Һәм шуңа да һәрбер мөселман кеше тырыша туры юлда барырга. Һәм Аллаһның хикмәте белән һәрбер мөселман кеше намазында укыганда Фатиха сүрәсен укый. Һәм Фатиха сүрәсендә дуга бар. Ничек әйтәләр галимнәр? Бу иң зур дуга. Иң зур дуга шушы дуга Фатиха сүрәсендә. Ул иһдинас сиратал мустaqim. И Раббым, туры юлга, хак юлга безне күндер. Иһдинас сиратал мустaqim. Сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Менә бу дуга. Әйттеләр галимнәр, бу иң зур дуга. Раббым, безне хак юлга, туры юлга күндер.
Шундый юлга үзең нимәтең төшкән юлга пәйгамбәрләр, изге бәндәләр, шәһидләр, сыддыклар юлына безне күндер. Ләкин безне ул юлдан алып барма. Ул юлдан безне ерак ит. Адашканнар һәм синең ачуың төшкән кешеләр юлларыннан. Адашканнар, пәйгамбәрбез үзе аңлата, үзе тәфсир кыла, адашканнар ул христианнар, Аллаһның ачуы төшкән алар яһүдләр. Бәлкем бу алар гына кагылмый. Кемдә кем шуларга охшап кала икән, аңа да кагыла. Агар да кеше гыйлем алмый икән, Аллаһның динен өйрәнмий икән, һәм шайтыр кешегә карап кына гыйбат кыла икән, ул христианнарга охшап кала. Чөнки ул белемсез, гыйлемсез яши һәм гыйлемсез Аллаһка гыйбат кыла. Әмма агар да мусламан кеше монда укыган, тегендә китабын укыган, монда дәрестә булган, ләкин укыганны гамәлдә кулланмый. Укыганы белән гамәл кылмый, ишетә пәйгамбәребезнең сүзләрен, күп җомгаларда утыра, күп дәресләрдә утыра, ишетә Аллаһның аятын, ишетә пәйгамбәрнең сүзләрен, ләкин төрле гызырлар белән, төрле гызырлар үзеннән уйлап тапкан. Аллаһ Тәала вакламаячак аның гызырын, чөнки ул үзеннән чыгарган гызырлекләр белән Аллаһның һәм пәйгамбәрнең сүзенә иярми, гамәлдә кулланмый, пәйгамбәрдән килгән, Аллаһтан килгән гыйлеме белән. Бу инде яһүдкә охшап кала. Һәм Аллаһ Тәала безне шушындый юллардан Аллаһ Тәала безне сакласын. Шайтыр туры юлда булу, кардәшләрем, инде бу һәрбер мусламанның ашкынган максаты. Һәм әлбәттә аңа сәбәпләр бар, кардәшләрем. Туры юлда бару буларына барып булмый. Аның сәбәпләре бар. Һәм шул сәбәпләрдән Аллаһ Тәала һәр вакытта буйсында булу. Һәм Аллаһтан пәйгамбәребездән килгән хәбәрләрне кабул итү шикләнмичә, бер сүз әйтмичә, хәтта үзенең хаваңа да, үзенең туганнарыңа да, үзенең милләтеңә дә, үзенең гырыф-гадәтләреңә каршы килсә дә, син бер шиксез кабул итәсең, бу дөрес һәм шулай булырга тиеш. Чөнки бу Аллаһның хөкеме, пәйгамбәребезнең хөкеме. Аллаһ Тәала әйтә: "Валлазина ихтадау задатхум худа ва атахум тaqвахум." Шундый кешеләр, алар туры юлда булдылар. Һәм туры юлда булып, алар изгелекләр кылдылар. Һәм шуның сәбәпле Аллаһ Тәала аларның туры юлларын арттырды һәм аларга тaqвалыкны өстәде. Тaqвалыкны бирде Аллаһ Тәала аларга. Тагы Аллаһ Тәала әйтә: "Иннал лазина аману ва амилус салихати яхдихим раббухум бииманихим тәҗри мин тахтихимул анһару фи җаннатин наим." Шундый кешеләр, алар иман китерделәр һәм изгамәл кылдылар. Ошо иман сәбәпле, изгамәл кылу сәбәпле Аллаһ Тәала аларны хак юлда, туры юлда күндерде һәм җәннәтләргә кертте. Ул җәннәтләр астыннан елгалар ага торган нимәтле җәннәтләргә кертте. Карагыз, Аллаһ Тәала сәбәбен дә күрсәтә. Ни өчен Аллаһ Тәала аларны иманлы юлда алып барды? Чөнки алар иманда булдылар һәм изге гамәлдә булдылар. Һәм Аллаһ Тәала аларның туры юлларын арттырды һәм шуның белән Аллаһ Тәала аларны җәннәткә кертте. Һәм тагы шайтырып Аллаһ Тәала әйтә: "Валлазина җаһаду фина ланаhdiyannahum subulana ва инналлаһа ласамиул мухсинин." Шундый кешеләр, кайсылары безнең юлыбызда тырышалар. Безнең юлыбызда, безнең динебездә, Аллаһның динендә тырыша. Тырыша гыйлем алырга. Тырыша Аллаһның динен өйрәнергә. Аңа якынайырга, фарызларны үтәргә, гынахлардан тыелырга. Менә бу Аллаһның юлында тырышу шушы. Шундый кешеләр безнең юлыбызда тырышалар. Biz аларны үзебезнең юлларыбызда, аларны хак юлда алып барыбыз. Изге, хәерле эшләргә без аларны күндерербез. Төрле изгелекләргә юлларны күрсәтербез. Чынлыкта Аллаһ Тәала изгелек кылучыларны
изгелек кылышлар белән бергә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман арада ал-ахира ва са'a лаха сa'яха". Кемдә кем ахиратны тели икән, ахиратка ашкына икән, җәннәткә керәсе килә икән, һәм җәннәткә керү өчен, ахираты өчен тырышлыклар кыла икән, ягъни гамәлләр кыла, изгамәлләр кыла икән. Күрдекме? Аллаһ Тәгалә моның белән генә бетерми, кемдә кем ахиратны тели. Һәрбер кеше тели ахиратны, һәрбер кеше тели җәннәткә керүне тели. Моның белән генә булмый бит. Шуңа әйтә, һәм кемдә кем тырышлыклар куя үзенең теләгәненә, ва хуа муъмин, тагы шарт, ул муъмин булырга тиеш, фаулайка кана сайюхум машкура. Алларның тырышлыкларына шөкерлек биреләчәк. Күпме алар тырыштылар, тырышкынлыкларына аларга хәерле җәза булачак. Һәм шулай дип тагы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Абу Хурайрадан килә, Пәйгамбәрбез әйтте, Аллаһның сүзе белән, бу хадис кудси, Аллаһ Тәгалә әйтә, кемдә кем миңа бер ши бер якынлаша икән, тырыша икән, мин аңа бер терсәк якынаям. Агар да кем миңа бер терсәк якыная икән, мин аңа бер кочак иттереп якынаям. Ә кем миңа җәяү килә икән, ашкына икән миңа килергә, мин аңа тизрәк барамын. Ягъни тиз адымнар белән мин аңа якынаячакмын. Бу хадисләрдән һәм бу аятлардан без күрәбез. Кемдә кем Аллаһ Тәгалә буйсына икән, Аллаһның хөкемнәрен кабул итә икән, Аллаһ Тәгалә андый кешеләрне туры юлдан алып бара. Аллаһ Тәгалә аларның туры юлларын алыптыра. Һәм буйсынуның капма каршысы булган гынаһ эшләр, буйсыну эшенә керә, изге гамәл эшенә керә, ул Аллаһ кушканнарын үтәү һәм тыелганнардан тыелу. Һәм ничек син туры юлда була аласың? Һәм ничек син туры юлны тели аласың? Син һаман гынаһлардан аерыла алмадың. Син һаман гынаһка баткансың. Һаман гынаһ юлында йөрисең. Ничек буласың бу кеше туры юлда? Ничек була ала бу? Әлбәттә бу сәбәпне киресен эшли. Бу кеше киресенчә адашуда. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәләммазагу азагаллаһу кулубахум". Кайчан аларның йөрәкләре адашты, авышты икенче юлга, Аллаһ Тәгалә дә аларның йөрәкләрен авыштырды. Аллаһ Тәгалә дә аларның теләгән бузык юлларына кертеп җибәрде аларны. Чөнки алар үзләре адаштылар. Үзләре теләп адашкач, Аллаһ Тәгалә дә аларны адаштырды. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инна Аллаһа ла югайру ма биқауmin хатта югайру ма би анфусихум". Аллаһ Тәгалә бер кавымны бер кешендә үзгәртми, магар үзләрен үзгәртсәләр генә. Менә шуңа да кеше, мөселман кеше башарга тиеш үзе. Хәйрлеккә ашкынып, Аллаһка буйсынуга ашкыну һәм килгән хөкемнәрне иркен күңеллек белән кабул итү. Менә кеше үзе шундый тырышлык үзеннән күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә дә аны үзгәртәчәк хәйрле юлларга. Һәм икенче сәбәбе кешенең хак юлда баруы ул Коръән, кардәшләрем. Коръән. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инна хазал Коръәна яһди лиллати һия aqwam". Шуннакта бу Коръән туры юлда алып бара шуларны кем иң гадил, кем акидада да, иманында да, үзенең гамәлләрендә дә, үзенең әхлагында да иң дөрес юлда, иң хәйрлектә булучы, хәйрлеккә ашкынучы, хәйрлеген теләүче кешеләрне, менә шуларны Коръән хак юлдан, турыдан алып бара. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан". Рамазан айы, ул шундый ай, ул айда Коръән иңә. "Худан лин-нас ва баятин мин-ал-худа вал-фуркан". Ул Коръән кешеләргә туры юл булып тора. Һәм туры юлны аңлатучы,
һәм акны караны аңлатучы, ягъни бозыклыкны һәм туры юлны аңлатучы, бозыклыктан туры юлны чыгаручы Коръән булып тора. Һәм шайтыр бу аятларда, һәм башка бик күп аятлар, һәм пәйгамбер хадисләре бу әйбергә күрсәтә. Аллаһның китабы, Аллаһның сүзе кешене хак юлга, туры юлда алып баручыга бик зур сәбәпләрдән. Һәм шайтыр кеше, мөмин кеше ашканырга тиеш Коръәнне укуда. Коръән укуны өйрәнүдә. Бәлкем өйрәнүдә генә түгел, укуда гына түгел, аның мәгънәсен аңлауда. Аңлауда гына түгел, аның мәгънәсенә фикерләүдә. Һәм фикерләүдә генә түгел, аның белән гамәл кылуда. Күпме кеше җир өстендә, мөселман кеше, күпмеләре бар, Коръән да укый белмиләр. Кулларына тотып, Коръән да укый алмыйлар гарәпчә. Һәм анда шул кириллица белән утыралар ничә ел. Һәм шуңа өметләнәм ул туры юлда булырга. Ярар. Баш шундыйлар алар Коръәнне ятлап чыкканнар. Матур итеп укыйлар. Төрле ярышларда катнашалар. Әмма аннан барып сорасам, бу аятның мәгънәсе ничек? Ләмин бер әйбер белми. Аңламый. Нәрсә әйтлаганын белми. Ничек бу кеше туры юлда була алсын? Ярар. Баш шундыйлар алар ятлаганнар. Мәгънәләрен дә беләләр. Ләкин гамәл юк. Аның тышы кыяфәтендә дә, аның әдәбендә, тәртибендә дә, сөйләшүендә дә, Аллаһка булган гыйбадәтендә дә Коръән юк. Гамәл юк. Ятлый, ярыша, ярышларда мәгънәсен дә беләдер, ләкин гамәл юк. Әйтерсең дә ул Коръән гомумән ятламаган. Әгәр син базарда аны очратсаң, синең гомумән башыңа да килмәс иде. Ул Коръән ятлаган дип, чөнки аны аерып булмый башка җаһил надан, динсез кешеләрдән гел аерып булмый. Ни әдәбе белән дә, ни тәртибе белән дә, ни сөйләшү белән дә, ни тышкы кыяфәте белән дә. Кая монда Коръән? Әлбәттә, мондыйларны Коръән турыда алып бармый. Шуңа да монда Аллаһның аяты бит, шунда Коръән илтә, туры юлда алып бара шуларны кем? Аквам. Тырыша хәерлектә. Алган гыйлемнәрен гамәлдә куллана, изгелеккә ашкына. Менә шуларның туры юлга алып бара Коръән. Буларны укып кына, әлбәттә, агар да кеше үзгәрмәсә, бер тәэсире булмаса Коръәннән, ничек Коръәнне туры юлдан алып бара алсын? Һәм өченче сәбәпләрдән кешенең туры юлда булуы ул дуга, кардәшләрем. Дуга. Мөселманның иң көчле коралы. Аллаһ Тәгаләдә туры юл булгач, туры юлда булган заттан сорарга кирәк туры юлны да. Инде күп хадисләр бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям дугаларында, намазларында, сәҗдәләрендә, бигрәк тә дуга кабул кыла торган урыннарда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһтан туры юл сорый. Ничек бер хадистә килә, Муслим җинтаңда Ибн Масудтан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Аллаһумма инни ас'алука аль-худа". Я Раббым, мин синнән туры юл сорыймын. Ват-тука һәм тақвалыкны сорыймын. Вал-афафа, гыйффәтлекне сорыймын. Вал-гына һәм канагатьлекне сорыймын. Менә бу бәләкәй дуга булса да, ләкин үз эшенә дөнья һәм ахират бәхете җыйган. И Раббым, мин синнән сорыймын туры юлны, тақвалыкны сорыймын. Ахираттагы бәхеткә итә торган сәбәпләр. Һәм гыйффәтлек белән канагатьлекне сорыймын. Дөньяда бәхетлегә итә торган сәбәпләр. Гыйффәтлек бу нәрсә? Мубах булмаган эшләрдән тыелу. Мубах булмаган, ягъни гынах яки макрух булган эшләрдән тыелу. Менә бу гыйффәтлек дип атала. Син гынахка кирмисең. Аңа мисаллар бик күп китерергә була. Кеше зинадан саклана. Һәм зинаның да күп төрлесе була. Күз зинасы да, колак зинасы да, кул зинасы да, ничек бу хадисләрдә килә. Һәм кемдә кем шулардан саклана икән,
Ярамаган хатын-кызларга карамый икән, менә ул күзе белән гыйффәтле була. Ярамаган әйберләрне тыңламый икән, музыка шикелле. Ярамаган гайбәтләр, кирәкмәгән буш сүзләр тыңламый икән, менә аның куллары белән гыйффәтле була. Һәм башка эшләрдә гыйффәтлелек. Менә бу гыйффәтлекне сорарга кирәк, кардәшләр. Дөньяда һәм ахирәттә иминлек булсын өчен үз-үзебезгә. Бик зур әйбер бу гыйффәтлек. Ләкин күп кеше моңа салкын карый. Һәм без сорыйбыз Аллаһ Тәгалә гыйффәтлекне һәрбер эшләребездә. Һәм канәгать булу. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән ниъмәтләрдән канәгать булу. Хәтта әз булса да син канәгать буласың. Агар шундый юлда булсаң, әз булган ниъмәтендә дә Аллаһ Тәгалә сиңа бик күп бәрәкәт бирә. Һәм дөньяда син бәхетлеләрдән буласың, шөкр итүчеләрдән буласың. Һәм инде шулай син дөньяда да туры юлда яшәүче буласың. Менә бу дуганы онытмыйк, кардәшләрем. Сөрик Аллаһ Тәгаләнең туры юлны, сөрик тақвалыкны, сөрик гыйффәтлекне һәм сөрик канәгатьлекне. Дөньяда да һәм ахирәттә дә туры юлда булучылардан буласың. Һәм күп хадисләр килә, кардәшләрем. Ул хадисләрне хәлеп шулай бетергесез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям ничек сорый? Раббыдан, Аллаһ Тәгаләдән сорый, хак юлга, туры юлга күндерүне. Чөнки безнең йөрәкләребез Аллаһның ике бармагы арасында. Ничек тиле шулай әйләндерә? Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям сәҗдә вакытында бик күп дуга кылайды бу дуганы. И йөрәкләрне үзгәртүче, безнең йөрәкләребезне үзгәрт үзеңнең динеңә. Я муқаллибал кулуб, сәббит кулубна аля диник. Үзеңнең туры юлда булучы, үзеңнең динеңә безнең нагыт, безнең йөрәкләребезне нагыт үзеңнең динеңдә. Һәм Аллаһ Тәгалә өйрәтә безгә. Әйтегез бу дугаларны, Коръәндә өйрәтә. Раббана ла тузиг кулубана баъда из һадайтана ва һаб лана мин ладунка рахматан иннaka антал ваххаб. Раббана ла тузиг кулубана. И Раббым, безнең йөрәкләребезне адаштырма. Безнең йөрәкләребезне тайбылтырма икенче юлга. Аны хак юлга, туры юлга керткәннән соң, бузыклыктан соң, нашар тормыштан соң, ислам диненә кергәч, шәһадәтләр әйткәч, намазга баскач, уразага баскач, тынычланма. Менә шушы юлга баскач безне кире тайбылдырма. Икенче юлга, кирәкмәгән юлга, син риза булмаган юлга безне кертеп җибәрмә, дип сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Намазлы булгач кире намазсызга безне кайтартма. Ислам диненә керткәч кире диннән чыгартып җибәрттермә, дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә безгә. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә ул рәхмәт иясе, рәхимле, бирүче. Йөрәк кайчан тайпыла? Агырда Аллаһ кушканын һәм Пәйгамбәрбез кушканын кеше үтәмәсә, йөрәк ачса, гынах кылса, кабул итмәсә Аллаһның сүзләрен, Пәйгамбәрнең хәдисләрен, менә шул вакыттан йөрәге тайпыла башлый, авыша башлый, һәм шайтырып һәлак була ул кеше. Һәм туры юлда баруның сәбәпләреннән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям хәдисенә, Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә ябышу һәм аның белән гамәл кылу. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ати'у Аллаһ ва ати'ур расул, фа ин таваллау фа иннама алейхи ма хуммила ва алейкум ма хуммилтум ва ин тути'уху тахтаду." Әйт, я Аллаһның илчесе, буйсынығыз Аллаһ Тәгаләгә, буйсынығыз Расулгә. Агар да Аллаһка һәм Расулгә буйсынсагыз, ике тормышта бәхетле булачаксыз һәм туры да булачаксыз. Әмма агар да бурылсагыз, тайпылсагыз, риза булмасагыз, чынлыкта Мөхәммәдкә йөкләнгән эш аңа, ягъни ул сезгә җиткерүче генә, ул сезне мәҗбүр итеп дингә кертүче түгел, һәм мәҗбүр итеп Аллаһка гыйбат кылдыручы түгел. Һәм сезгә йөкләнгән эш сез үзегезгә, ягъни сезнең йөкләнгән, сезгә нәрсә йөкләнде? Аллаһтан килгән, Пәйгамбәрбездән килгән хәбәрне кабул итү, аны риза булу, аны гамәлдә куллану. Һәм карагыз. Ва ан тути'уху тахтаду. Агар да Пәйгамбәргә буйсынсагыз, шул вакытта сез туры юлда булачаксыз.
Peygamberge buysunu aның sünnetine buysunu. Әлбәттә sünnet дигәч монда юл. Sünnet гамәлләре дә кир әлбәттә, ләкин ул тулы мәгънә белән түгел. Пәйгамбәрбез сөннәтен тормыш юлы гомумән. Ничек ул җәмгыятьтә яшәде? Ничек гаилә белән яшәде? Ничек Аллаһка гыйбат кылды? Ничек хаҗын үтәде? Ничек уразасын тутты? Ничек намазын үтәде? Һәм барча эшләре, гамәлләре, сүзләре бу Пәйгамбәрбез сөннәт юлы. Хадис килә Әл-Ирбад ибн Сариядән. Бу хадис бик үсенә җитүләрдә килә. Ümmet галимнәре кабул иттеләр аның дөрестлегенә бу хадисны. Ирбад ибн Сария радияллаһу анһу әйтә. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә бик тә көчле вагыз кылды. Ул вагыздан соң безнең йөрәкләребез йомшарды һәм безнең күзләребездән яшьләр акты. Һәм анарсын әйтте: "И Аллаһның илчесе, әйтерсеңлә бу синең соңгы сүзләрең. Әйтерсеңлә бу синең соңгы сүзләрең. Бездән китеп барасыңдыр. Безгә васият әйтеп калдыр." Һәм Пәйгамбәрбез әйтте: "Мин сезгә васият кыламын Аллаһка буйсынуны. Осамота һәм үзегезнең әмирләрегезгә буйсыныгыз. Үзегезгә йөкләтелгән дәүләт башлыкларына, әмирләрегезгә буйсыныгыз, хәтта ул кыл булса да. Һәм кемдә кем сезнең арагызда миннән соң яши икән, ул күрер бик күп ярамаган әйберләрне. Дингә ярамаган әйберләрен бик күп күрер. Бу юлда нишләргә соң? Фалейкум би суннати. Минем сөннәтемә ябышыгыз. Ва суннаты хулафа рашидин. Һәм туры юлда баручы халифләрнең сөннәтенә ябышыгыз. Адду алейhi бин наваҗиф. Пәйгамбәрбез сөннәтенә урт тешләре белән ябышыгыз. Пәйгамбәрбез сөннәтенә ябышу җиңел түгел. Бер дә җиңел түгеллеген күрсәтә Пәйгамбәрбез. Әгәр дә җиңел булса, булай әйтмәс, урт тешләре белән ябышыгыз дип. Ышкындырмаслык иттереп, урт тешләрегез белән тотыныгыз. Ояк мухдасатул умур. Һәм бүрек яңа уйлап табылган эшләрдән ерак булыгыз. Фәинна кулла бидатин далала. Һәр яңа уйлап табылган бидгат һәм һәр бидат ул адашу. Шайтырып кемдә кем Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә иярмичә, Пәйгамбәрнең сөннәтенә капма каршы булган әйбер ул, я уйлап табылган эшләр, бу бидат гамәлләр, бу бидат гамәлләр киресенчә сине адаштыра, туры юлда хәйрлеккә алып бармый. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve la akıbete lilmuttaqin. Ve la adun illa lil zalimin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah Teala ise فَلْيَحْذَرَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. فَلْيَحْذَرَ الَّذِينَ Sağ bulsunlar şular. Qaraz Allah Teala kisete. Sağ bulsunlar şular. Qaysılары Peygamberinin işine karşı çıgalar. Peygamberimizin işine karşı çıguşular. Riza bulmavuşular. Türlü sebepler tabuşular Peygamberimizin işinden, sünnetinden yiraklaşırga. Sağ bulsunlar olar deyil. Allah Teala kisete. Onlarga fitne irişecek, hem katı gazap irişecek. Rencitküşe katı gazap irişecek. İhtibar etsek bu ayetke Allah Teala bir işine, bir sünnetine, Peygamberimiz bir sünnetine, bir işine karşı kilseniz, sizge fitne kile hem rencitke gazap kile. İmam Ahmed rahmetullah bu ayetini anlatkanda ayta, Peygamberinin bir hadisine kişi inkar ite, kilişmi. Ja özünün nefsine doğru kilmi, ja özünün hazretine doğru kilmi, ja özünün mezhebine, imamına doğru kilmi, ja gurub gayetine doğru kilmi, ja başka sebepler bilen Peygamberimizin sünnetini, hadisini inkar ite, kabul etmi. Şunun sebebiyle anın yüreğine bir tab otura.
Мәбутап зурая да һәм аны соңгы чиктә күферлеккә илтәчәк. Иманы төшеп бетеп күферлеккә илтәчәк. Бу Имам Ахмадның әйткән сүзе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ама юшафигир расул мин баъди ма табайяна лахул худа." Аңа туры юл, хак юл аңлатылганнан соң, Аллаһның сүзләрен ишеткәннән соң, агар да расулгә каршы килсә, "Ваттаби гайра сабил муъминин", һәм мөэминнәр юлына иярмәсә, мөэминнәр, сахабалар, туры юлда булучы табигыннар, имамнар, галимнәр юлына иярмәсә, нуаллихи матавалла. Үзе барган юлда без аны алып барыбыз. Онуслихи джаханнам ва саат масира. Һәм аны җәһәннәмгә ыргытырбыз. Һәм нинди начар ул кайда торган урын. Һәм карыйк менә Пәйгамбәребездән соң иң хәерле булучы кешеләр, сахабалар арасыннан иң хәерле булучылар Абу Бакр, Умар, Усман, Али. Карагыз алар нәрсә әйттеләр. Әйтә Абу Бакрның сүзе Бухари Сүннәт җыентыгында килә. Бухари аның үзенең Сахих Сүннәт җыентыгында китерә аның сүзләрен. Мин ләсу тарика шәйъан кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям яъмал биһи. Пәйгамбәр эшләгән эшне мин бер кашанда калдырмаячакмын. Пәйгамбәр эшләгән эшне бер нәрсәсен дә калдырмаячакмын. Илля мәрмән эшләячәкмен. Чөнки мин куркамын. Агар да мин пәйгамбәрнең бер сөннәтен, бер эшен, бер юлын калдырырмын, һәм шуның сәбәпле мин адашырмын. Умар ибн Хаттабтан әсәр килә. Бу Ахмад Сүннәт җыентыгында, Абу Дауд һәм башка җыентыкларда килә. Аның шөгыры яхшы. Әйтә Умар, пәйгамбәр вакытында эшләгән эшләрне без калдырмаячакбыз ди. Пәйгамбәр исән вакытында эшләгән эшләрне, пәйгамбәребезнең сөннәт эшләрен хәзер без пәйгамбәр сүлү белән генә без калдырмаячакбыз берсендәдер. Али ибн Аби Талибтан киләсәр, бу шулай Бухари үзенең Сүннәт җыентыгында китерә. Галинең сүзләре: "Ма кунту ла ад'a сүннәтә Наби саллаллаһу алейһи ва саллям биқаули ахад." Нинди генә кеше сүзе булмасын, нинди генә галим булмасын, бер кеше сүзенә карап, мин пәйгамбәрнең сүзен калдырмаячакмын. Мин пәйгамбәрнең сөннәтен калдырмаячакмын. Чөнки ул сахабалар белделәр, пәйгамбәр ул Аллаһның илчесе. Чөнки алар шаһадат бирделәр: Мухаммад Расулуллаһ, Мухаммад ул Аллаһның илчесе. Шулай аның сүзе сүз, аның эшләгән эше хуҗҗат, әйткән сүзе хуҗҗат, һәм Аллаһ башына без җавап бирәчәкбез. Без җавап бирдекме? Пәйгамбәргә дә юкмы? Умада аҗибтумул мурсалин. Кыямәттә соралачак, пәйгамбәрләргә, илчеләргә нәрсә сез җавап бирдегез? Шайтыр бу 4нче сәбәпләрдән кешенең хак юлда, туры юлда баруда инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә тәүфик бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә гыйлем бирсен, файдалы гыйлем бирсен, файдасыз гыйлемнән Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Аллаһ Тәгалә безне хак юлга, туры юлга алып барсын. Аллаһумма нас'алука al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Biz Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз хак юлны, туры юлны, тақвалыкны, гыйффәтлекне һәм канагатьлекне. Һәм сорыйбыз үзебезнең өчен һәм мәйт булган мусламаннарыбыз өчен гафу итүлекне. Инде чынлыкта ул дуаларын кабул итүче һәм инде гөнаһларны гафу итүче. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар.